Авыл йорты, тынлык, өстәл артында ялгыз карчык шәйләп утыра. Җанга тулган ялгызлыгы белән насыйп итсә 90 тутыра. Шәйе тәмле, конфит, балы бар, салым дисә шикәр писүгә, рәхәт үзе, кайнар мунчадан соң куе сөтле шәйләр эчүе. Тик балалар кайтмый, кайтсалар да телефоннан күз дә алмыйлар. Әйтелмичә кала бик күп сүзләр. Ник бер кичкә йоклый калмыйлар. Кала дигән явыз балаларын тартып алды аның кулыннан. Хәзер инде ялгыз яшәп ята, мәхрүм булып кызы улыннан. Нәрсә җитми, дагын ни кирәк, ник чабалар ялда күрмәслек. Элек ничек барда җитте икән, тукландылар ачка үлмәслек. Шалтырады шул чак телефон, карчык алды кызы тавышы. Исән имен яшәп ятасыңмы, акча салам, артты табышым. Рәхмәт кызым, исән әлегә, акчам җитә, пенсия бирделәр. Авыл яши, кичә сабан туйга бүләк мазар җыеп йөрделәр. Акчаң артса, сабан туйга җибәр, бүләк алыр вакытың булмаса. Шушы авыл туфрагыннан чыгып, бик зур кеше булдың ләбаса. Телефоннан улы хәл белешә. Эшең бармы? Шофер кайтсынмы? Хәле барда, үзе эшли әле. Эшләмичә өйдә ятсынмы? И балалар, кызым, улкаем, белмисез шул ниләр кирәген. Саулыгым бар әле, эшләрлек, тыныч тотам, таза йөрәгем. Бар да җитеш әле, әнкәгезнең сау-сәламәт йөрим аякта. Төрле уйлар уйлап йөри торгач, әйтәселәр килә кайчакта. Кеше туар юеш ялангач, кием табар ризык эшендә, гомре буе нәфсе мал җыйдырыр, булмас бары шөкер кешедә. Тамагы тук, өсте бүтән булыр, эшләп бетмәс эше дә, бар да булыр, әмма бер көнне бер җылы сүз җитмәс кешегә. Бер җылы сүз җитмәс кешегә.